إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердәнбер Раббыбыз, бердәнбер хак иләһебез булган Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә барча иман әһелләренә, барча мөэминнәргә мөрәҗәгать итеп әйтте, Йә әйюһәлләзинә әмәнү, әй иман китергән бәндәләр, иттәкуллаһа хакка тукатиһ, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз. Аллаһы Тәгаләнең тиешле дәрәҗәдә әмерләрен үтәгез, Аның харамнарыннан, Ул куйган чикләрдән ерак торыгыз, Вә лә тәмутуннә илля вә әнтүм муслимун, һәм Аллаһ хозурына мөэмин булмаган хәлдә, Мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең динегезне, исламыгызны тәртипкә китермәгән, төзәтмәгән хәлдә кайтудан сакланыгыз, диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне үз-үзеннән, үзенең ачуыннан, үзенең газабыннан кисәтеп, минем каршыма мөселман булмаган хәлдә кайта күрмәгез, дип Аллаһ Тәгалә безне кисәтеп куйды. Газиз кардәшләрем, инде Казан, Татарстанның башкаласы, ул кунакларга өйрәнгән, әле генә бөтен дөнья шушы футбол чемпионатының фанатлары, башкалары китеп кенә, шәһәр бераз бушап, тынычлап кына калган иде, әлхәмдүлилләһ, менә безнең инде ике көн бик бәрәкәтле шундый кунакларыбыз, әлхәмдүлилләһ, бүген дә безнең арабызда алар бар, шушы Рәсәйнең бөтен дип әйтерлек регионнарыннан Әлхәмдүлилләһ, үзебезнең динебезгә хезмәт итүче, милләтебезгә хезмәт итүче безнең кардәшләребез, имамнар җыелды. Меңнән артык, әлхәмдүлилләһ, бөтен Рәсәй имамнары җыелды. Инде татар имамнары дип килде күбрәк, чөнки Бөтендөнья татар конгрессы оештырган, бу елга бер мәртәбә оеша торган шундый чара. Әлхәмдүлилләһ, бу безгә, имамнарга тагын бер күрешергә, Тагын бер аралашырга, бер-беребезнең хәл-әхвәлләрен белергә, үз хәлләребезне сөйләргә, бер-беребезгә дога кылып, иң мөһиме, безнең арабызны якынайтырга. Менә шушы кайвакыт күрми торып, бер-береңне онытып алган вакытта, яңадан күрешкәч, яңадан искә төшереп, чөнки кемнәрдер Шушында күбесе я Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган, моннан киткәннәр, күп кемдер Россия ислам университетында укыган, әлхәмдүлилләһ, күбесе Татарстан белән бәйле. Шуңа күрә Алланың рәхмәте, менә бу меңнән артык имамның җыелып, менә безнең инде кичә булды, шушы утырышлар булды, төрле темалар, төрле мәсьәләләргә, секцияләр дип әйтәбез инде эшләделәр. Анда булсын мул бала тәрбиясе дә, башка мәсьәләләр дә. Бүген инде Әлхәмдүлилләһ, менә шушы меңнән артык имам бер урынга җыелып, әлхәмдүлилләһ, менә яртысы үтте, әле аның икенче яртысы намаздан соң дәвам итәчәк. Уртага салып, менә шушы кайбер имамнар инде ничектер рәхмәт әйтеп, дога гына кылып чыгып китәләр. Кайбер имамнар эчләрендә җыелган үзләренең сызлануларын, авыртуларын да әйтәләр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ разый булсын, чөнки без монда Бер-беребезгә рәхмәт әйтергә генә җыелмадык. Анда Фәлән Фәләнович, сиңа рәхмәт, ярый син бар әле дип. Әлбәттә, без проблемаларны күтәрергә җыелдык. Һәм шунысын әйтергә кирәк, әлхәмдүлилләһ, инде бик күп мәчетләрдә, инде Кавказ җөмһүриятләреннән тыш, ул Мәскәү мәчетләре булсынмы, Санкт-Петербург, башка өлкәләр булсынмы, Әлхәмдүлилләһ, анда мөфтиләр дә, анда имамнар да татарлар. Әйе, кайвакыт инде шул имам гына татар инде кайбер мәчеттә. Әйе, килеп керсәң, анда калганы безнең үзбәк кардәшләр, таҗик кардәшләр, ул татарлар каядыр, ләкин имам татар. Әйе. Әйе, кайвакыт муәзине дә татар түгел, нишлисең? Бу күрәсең, менә без кайчандыр, кайчандыр без шушы локомотив буларак, локомотив буларак Рәсәйдә без, татарлар, шушы эшләрне алып барганбыз икән, күпчелек галимнәр, безнең имамнар шулар булган икән, инде хәзер имам гына калган икән, калганнар татарлар түгел икән, монда инде безгә уйланырга кирәк, уйланырга кирәк. Ләкин шунысы әйтергә кирәк, 4 меңнән артык мәчет, Әлхәмдүлилләһ, 4 меңнән артык мәчет. Инде менә һәр регионның, һәр өлкәнең үз проблемалары, үз җирләре һәм инде менә шушылай бергә җыелу, чөнки монда без хезмәттәшләр дә, русча әйткәндә, коллегалар да, безнең күп проблемаларыбыз бер ул, шулай бит. Әйе, без татарлар да, милләттәшләр, шулай бит. Без Рәсәй гражданнары буларак, без ватандашлар, Дагын без һәм иң мөһиме, иң мөһиме, без мөселманнар. Димәк, кардәшләр. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Иннәмәл муъминуна ихва диде. Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтте, дөреслектә мөэминнәр алар кардәшләр диде. Кардәшләр, туганнар диде. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, кардәшлек яңарып торсын өчен, Әлбәттә, алар күрешеп, очрашып торырга тиешләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын. Менә безне, безнең милләтебезне, безнең халыкларыбызны, мөселман халыкларын иң беренче берләштерә торган, татулаштыра торган иң зур сәбәп, иң зур фактор дип әйтәбез, ул безнең иманыбыз, безнең динебез. Карагыз, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм шушы ислам нуры белән, тәүхид нуры белән килгәндә, гарәпләр ни хәлдә иделәр? Үзара сугышып, үзара бәрелешеп, бер-берсеннән үч алып, бер-берсеннән дошман күреп, гасырлар буе яшәделәр. Аларны бернәрсә дә берләштерә алмады. Уртак тел дә берләштерә алмады, шигърият тә берләштерә алмады, моң да берләштерә алмады. Әмма кайчан исламның нуры килде, Коръән килде, алар шушы бер байрак артында, астында, шушы бер дин астында, ниһаять, Наконец-то була урысча. Ниһаять, алар берләштеләр. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Әнфәл, суратул Әнфәл, 63 нче аятта әйтте, Вә әлләфә бәйнә кулубихим ди. Аллаһ Тәгалә аларның йөрәкләрен җыйды ди. Тоташтырды ди. Бер-берсе белән дуслаштырды ди. Ягъни арадагы шушы дошманлык, арадагы шушы явызлык бетте. Аллаһ Тәгалә аларны нишләде? Берләштерде ди. Ләү әнфәкътә мә фил арди җәми'ан мә әлләфтә бәйнә кулубихим ди. Һәм Аллаһ карагыз нәрсә ди? Әгәр дә син ди, менә шушы халыкларны берләштерү өчен, дуслаштыру өчен Җир йөзендә булган бөтен байлыкны таратып бетерсәң дә, ди. Ягъни җирдә булган бөтен алтын, көмеш, нефть хәзер безнең яңа төрле сугыштыра торган әйбер, кызганыч, дуслаштыра торган түгел, әйе, газ, менә шушы җир өстендә булган бөтен байлыкны тотып бетерсәң дә, ди, таратып бетерсәң дә, син аларны дуслаштыра алмас идең, ди. Синең кесәңдә күпме генә байлык, күпме генә акча булсаң да, акча белән генә кешене дуслаштырып булмый. Юк, байлык белән генә кешене дуслаштырып булмый. Кызганыч, кайвакыт ике хәерче яши, дус булып яшиләр. Икесе дә хәерче. Әйе, берсе баеса, дошманга әйләнә. Шулай бит, тегесен күрми башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бөтен җир йөзендәге малны таратып бетерсәң дә, тотып бетерсәң дә, син аларны дуслаштыра алмас идең. Вәләкинналлаһа әлләфә бәйнәһум. Бәлки Аллаһ ди. Фәкать Аллаһ Тәгалә генә аларның йөрәкләрен берләштерде ди. Аллаһ мәхәббәт бирде. Аллаһ дуслык бирде. Һәм Аллаһының илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шушы хаклык астына бөтенесен җыйды. Алар бер-берсен яратучы, бер-берсе өчен янып, көеп яшәүче бер өммәт булды һәм кайчандыр башларына да китерә алмаган дөньякүләм. Алдынлыкны тоткан милләтләр, өммәтләр ислам өммәте каршында тезләнде, зәгыйфь булып тезләнде. Ни өчен? Чөнки алар берләштеләр, дуслаштылар. Һәм, әлхәмдүлилләһ, менә монда дагын без бүген бердәмлек турында, татарларның таркаулыгы турында күп сөйләшәбез. Без имамнар да сөйләшәбез, әйе, аз эшләсәк тә кайвакыт. Безнең җәмәгатьчелек, безнең депутатлар, шагыйрьләр, җырчылар да әйтә, артистлар да сөйли, ләкин без шуны аңларга тиеш. Безне иң беренче берләштерә моң түгел. Җыр җырлап кына без берләшә алмаячакбыз. Әйе, аларның үз вазифалары, үз эшләре. Без аларның эшенә кысылмыйбыз. Әйе. Театр да түгел, шигърият тә түгел беренче чиратта. Иң беренче чиратта, әгәр дә менә шушы җир буйлап таралган, үзебезнең җөмһүриятебездә яшәүче, әгәр дә без бер дин, иман астына җыелмасак, башка бер нәрсә дә безне җыя да, берләштерә дә алмый. Әлбәттә, бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез. Кайсы гына өлкә, мәдәният өлкәсе булсынмы, мәгърифәт өлкәсе булсынмы, образование дип әйтәбез, дин өлкәсе булсынмы, икътисад булсынмы, без берләшергә тиеш, без бер-беребезгә аяк чалырга тиеш түгел. Менә мин генә хәзер бөтенебезне берләштерәм, сез түгел дип. Әйе, алай түгел. Без ярдәм итәргә тиеш эштә, хәерле эштә. Әмма ләкин без белергә тиеш, иманнан башка, диннән башка татар яшәмәгән һәм ул яши алмаячак та. Әйе, бүген безнең сәхнәләргә чыгып галимнәребез әйтә, Мәрҗаниебез, менә бүген ничә мәртәбә Мәрҗани турында әйттек. Риза Фәхретдинебез, әйе, безнең шушы бөек шәхесләребез дибез. Алар бит бөтенесе, беренчедән, биш намаз әһеле булганнар. Безнең бөек шәхесләребез бөтенесе биш намаз әһеле булган. Икенчедән, алар имамнар булган, алар хәзрәтләр булган. Әйе, ягъни халыкны, әйе, алар шигърияткә генә түгел, әдәбиятка гына түгел, алар иң беренче дингә өндәгән. Ә бүген күбебезнең әле комганны да кайсы кул белән тотып, кайсы кул белән юынасын да белмибез, әйе. Менә шуңа күрә, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, менә безнең менә шушы динебезнең халкыбызны берләштерүдә роле зур икәнне менә мондый очрашуларыбыз, әлбәттә, Әлбәттә, бу күрсәткеч булырга тиеш, үрнәк булырга тиеш. Һәм инде, әлбәттә, имамнар Аллаһ Тәгалә инде менә безгә бүген шушы 70-80 ел динсезлек чорында яшәгәннән соң, инде кемгәдер үзенең шәһәрендә, авылында, мәхәлләсендә әгәр дә имам булырга инде насыйп иткән икән, бәлки гыйлеме дә күп түгелдер, Бәлки гарәп телен дә белмидер, бәлки сүрәләрне дә күп яттан белмидер, әмма аңа халык, шушы өммәт, шушы җирлек тапшырган икән имамны, әйе, инде ул шушы әманәтне күтәрергә тиеш. Аллаһыдан куркып. Ул шушы әманәтне намус белән, таквалык белән күтәрергә тиеш. Әлхәмдүлилләһ, бар шундый авыллар, әйе, үземнең шул җыелышларда катнашкан булды. Әйе, авылда кешене җиназа укып, Җиназа укып, әле менә моннан бер 20 ел элек шундый хәлләр иде. Бүген дә андый авыллар җитәрлек. Хәтта Татарстанда, Россиядә генә түгел. Россиядә бөтенләй хәлләр күпкә мөшкелрәк. Татарстанда әгәр дә шулай икән. Үземнең шундый авылларга барган булды. Авылда җиназа укырга кеше булмагач, әйе, авылдан иң әз арак эчә торган кешене сайлап, Укырга җибәрдек. Менә синнән дә әз эчүче юк дип алып килделәр. Җитәкләп, теге әйтә, бармыйм ди, имам булмыйм ди. Мин бит э, хатыны, хатыны җибәрми. Әле ул бәйрәмнәрдә бит тотып та йөри ди, хәзрәтләр, сез нишлисез ди. Әйе. Менә шуны җитәкләп алып килеп, юк, синнән дә айнык кеше юк бу авылда. Киттең мәдрәсәгә дип, шуны җитәкләп, мәҗбүри мәдрәсәгә илтеп, әлхәмдүлилләһ, ул абый ничә хәзер, 20 еллап имам булып эшли. Әлхәмдүлилләһ, бәйрәмнәрдә шаяртмый. Машалла, биш намаз, әйе, әлхәмдүлилләһ, халыкны өнди. Шуңа күрә сиңа тапшырылган икән, син бу вазыйфаны намус белән башкарырга һәм, әлбәттә, үзең чакырган диннең иң элек үрнәге булырга тиеш. Әйе, һәм менә бу бердәмлек тә, дуслык та, әлбәттә, без дин тотучыларда, мәчеткә йөрүче, намаз укучыларда чыннан да беренче булырга тиеш. Чөнки бүген, әйе, күп вакытта без һәркем үз проблемасы белән яши. Теге урысларда бар бит, моя хата с краю дигән. Әйе. Һәркемгә үз проблемасы. Үзенең сәүдәсе бар, үзенең күпмедер малы бар, әйе, үзенең ничәдер дусты бар, әмма башкалар ничек яшиләр, нинди проблемалар белән яшиләр, хәтта үзенең күршесендә кем яши. Ул күршенең исеме ничек? Бигрәк тә шәһәрдә. Авылда әле, әлхәмдүлилләһ, сәлам бирә беләләр, исәнләшәләр. Хәтта балалар, 13, 14 яшьлек балалар, егетләр, кызлар мәктәптән кайтып киләләр, кычкыралар ерактан, исәнмесез дип. Ә монда шәһәр җирләрендә кайвакыт ун ел күрше булып торып, аның шакып, синең как тебя зовут дигәне юк аның, исеме. Белми ул аны. Исәнләшми дә ул, лифтта да исәнләшмиләр. Әйе. Шуңа күрә, җәмәгать, менә күп вакытта без үз кайгыбыз белән генә яшибез. Башкаларны күрә белмибез. Һәм менә бу нәрсә күршеләр арасында гына түгел, башка милләт вәкилләренә карата гына түгел, хәтта мөселманнар. Ике-биш намаз укучы, әйе, алар бер-берсенең кайвакыт исемен дә белмиләр. Әйе, берсе, бәлки, ут эчендә янадыр, бәлки, аның баласы авырып киткәндер, бәлки, гаиләсендә ниндидер зур проблема булгандыр, ул белмидер, кемгә барып сөйләргә, кем белән киңәшләшергә, әйе. Ә без аны, без аны сизмибез дә, чөнки безнең бит үз проблемаларыбыз җитәрлек. Әйе. Без кеше кайгысын күрмибез. Ә бит пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кем мөселманнарның хәле белән кызыксынмый, әйе, урысча әйткәндә, если ему не интересно, ничек мөселманнар яши, ничек алар, нинди алар проблемалар белән яши, нәрсә диде? Ул бездән түгел диде. Ягъни ул чын мөселман була алмас диде. Әгәр дә башка мөселманнарның тормышы аның өчен нәрсә? Кирәк булмаса, мөһим булмаса. Әгәр дә аңа, урысча әйткәндә, плевать икән, әйе, башкалар ничек яши, башка кардәшләр ничек яши. Монда гына түгел, монда гына түгел, безнең Рәсәйдә күпме регионнар бар. Әйе, мин инде чит илләр турында әйтмим дә, кайвакыт үзебездә булганнарга да без, әйе, әһәмият бирмибез. Һәм, җәмәгать, менә бу нәрсә безнең хакыйкатебез, әйе. Һәм Менә бу имамнарның килеп, без инде Казанда монда күнеккән андый җыелышларга, әмма ләкин кайвакыт карыйбыз, кайбер имамнар әйтә, нигә кирәк алар ди. Ләкин җәмәгать шул ук каяндыр Иркутскидан килгән абый, каяндыр башка Тверьдан, башка Кемероводан килгән имам, ул монда кем белә, кемнедер күрә, ул монда Җәлил хәзрәтнең үзен күрә. Ярый без аны гел күрәбез. Әйе, ул аның үзен күрә, әле берәр сорау барып бирсә, ул аңа шатлана, куана. Хәзрәт нәсихәт бирсә, аңа шатлана, шулай бит. Шуңа күрә күбесе мохтаҗ, игътибарга мохтаҗ. Хәтта үзем шушында Татарстанда яшәп, хәтерлим, 96 нчы елны кайткач, ул вакытта 16 яшь, бабайлар бастырдылар да куйдылар минбәргә. Син безнең имам буласың, дип. Әйе. Баш эшләми, булдым инде имам, әйе. Бер елдан баш эшли башлагач, әлхәмдүлилләһ, мәдрәсәгә качтым тизрәк. Шуңа күрә нәрсә, шул вакытта. Аннан соң икенче мәдрәсәне бетергәч, 20 яшьтә имам итеп куйгач, район буенча Кайвакыт, валлаһи дим, бу инде 2000 нче ел, моннан бер 20 ел элек, әйе, валлаһи дим, кайвакыт мин шул проблемаларга чумгач, мин үземә сорау бирәем, ну неужели мин беркемгә дә кирәк түгел инде? Неужели мин беркемгә дә кирәк түгел инде дип уйлый идем. Әйе. Чөнки тегесе дә кирәк, бусы да кирәк. Ул вакытта бит хәзер, әлхәмдүлилләһ, авылга кайт кына инде, без сиңа грант бирер идек, ди мөфти хәзрәтебез әйтә. Әйе, ничә йөз кешегә соңгы биш-алты елда гына авылга кайтсаң грант бирделәр, 180 шәр мең, әлхәмдүлилләһ. Бүген район мөхтәсибләренә машина бирәләр, әлхәмдүлилләһ. Әйе, ә ул вакытта бер нәрсә дә бирмиләр иде. Кайттык мәдрәсәдән, бер бабай әйтә, эшлә ди, икенчесе әйтә, син төрек малае, каян кайттың монда ди. Әйе, бар кит, кит кире ди. Әйе, беркем дә, әйдә кайтсаң, зарплата бирер идек, менә без сиңа квартира бирик, бер нәрсә дә юк иде. Кайвакыт мәдрәсәдән шәкертләр килә дә ген, Менә хәзрәтләр, берәр җирдә эш юкмы дип әйтәсең дә, менә шул районда, ә күпме зарплата булыр? Әйе, ул нормальный сораулар. Беркем дә юридический бетереп, бушка кайтып эшләми беркая да, КФУ бетереп. Шулай бит? Экономический бетереп беркем дә эшләми. Муллалар да фәрештә түгел. Әйе, ул 20 яшьлек Мөхәммәдия бетергән егет тә фәрештә булса, ул ашамас иде, эчмәс иде, өйләнмәс иде. Әйе, гаилә кормас иде, ләкин фәрештә түгел. Кайвакыт өйләнәсе дә килеп китә. Кайвакыт ашыйсы да килә, әйе. Шимбә-якшәмбене дә көтеп булмый, аш җиткәч, шунда ашармын күбрәк дип, әйе. Ул атна буена җитми, ул дүшәмбе тагын ашыйсы килә. Шуңа күрә, җәмәгать, аны да аңлап була. Әмма ләкин, әлбәттә, ул вакытларда безгә беркем дә бернәрсә, ләкин Аллаһ бөтенесен бирде. Әлхәмдүлилләһ, квартирасын да бирде, машинасын да бирде. Әйе, сразу бирмәде, җәяү дә йөрергә туры килде, шактый. Әйе, мотоцикл белән чабып, вәгазьләргә барып, әйе. Әлхәмдүлилләһ, Алланың рәхмәте киң. Ләкин менә шуны әйтәсем килә, менә шулай бер-береңне барлау. Әйе, менә монда Казанда безнең таза-таза егетләребез бар, әлхәмдүлилләһ, мәчетләребезгә ярдәм итә. Һәрберегез кайсыдыр районнан чыккан, һәрберегез кайсыдыр авылдан чыккан. Менә шул авылга кайткач, имамга кереп чыкканыгыз бармы? Намазда гына түгел, намаздан соң. Карале, хәзрәт, әйдә бер күрешеп чәй эчеп алыйк әле. Ә, яки Казанга килсәң, шалтырат әле миңа. Шундый бер шәп кафе бар монда хәләл. Анда авылда юк ул хәләл кафе. Әйе. Әйдә, мин сине шунда алып барып бер чәй эчертим әле, дип, кайсыгызның менә үзенең авыл мулласының әзрәк күңелен күргәне бар? Сүгәсез, беләм. Әйе, надан ул, шунда тегеңә тегеләй дип әйткән. Минбәрдән шундый зәгыйфь хәдисне сөйләгән, анысын без булдырабыз. Әмма шуның бер күңелен күрү. Мөхәммәдия бетереп кайткан, менә бер җыл җөрде дә каядыр качты инде ул, ди. Менә шулай сөйли. Мин әйтәм, син нишләдең соң ул качмас өчен? Син барып сөйләштеңме аны? Бәлки ул сынгандыр, бәлки ул сабыр итә алмагандыр. Әйе. Ә син шуны килеп, тукта, хәзрәт, кая киттең? Әйдә, бисмилла, без сиңа ярдәм итәбез дип. Әлхәмдүлилләһ, андыйлар да бар, ләкин әле бик аз. Шуңа күрә җәмәгать бер-беребезне барларга кирәк. Кайвакыт чыгып китәсең бер районга. Әйе, әле Түбән Камада эшләгәндә дә анда безнең мәчеттә кибет тә бар иде, әлхәмдүлилләһ, кибеткә керәсең дә бер дүрт пакет тутырасың. Дүрт пакет. Анда инде бер конфет саласың, нәрсәдер сок саласың. Әйе, һәм чыгып киткәндә бу авылда бер хәзрәт яшь кенә эшләп йөри, менә күптән түгел өйләнгән иде әле. Монда берәү эшләп йөри. Шулай кереп, ярты сәгатькә кереп чыгасың. Әйе, ул аларга ярты елга җитә. Чөнки ул аның күңелен күтәрергә кирәк. Менә бер-береңне барларга кирәк. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Кайвакыт зиярат кылмый торсаң, ягъни хәлен белми торсаң, якын туганың да ерагаеп китә ди. Кайвакыт ерак туганыңның да хәлен белсәң, ул якыная ди. Татарда әйтем бар, йөрешкән туган, йөрешмәгән туган түгел ди. Шуңа күрә мөселманнар аралашырга, нигә без хәдис сөйлибез? Без хәдис сөйлибез. Ә үзебез аны эшләмибез. Бер кеше чыгып китте бер авылдан икенче авылга, Аллаһы Тәгалә аңа фәрештә җибәрде юлына. Уйлап карагыз. Ул кеше хәлендә килде фәрештә, аның каршына басты да әйтә, син кая киттең, ди. Ә мин әнә шул авылга барам, ди. Җәяү, бөтен эшен ташлаган, бара авылга. Бу хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе. Ә син нигә барасың анда, ди. Анда минем кардәшем тора, ди. Бер мөселман яши анда. Мин шуның янына киттем әле, ди. Әллә берәр алыр әйберең бармы, ди. Может, сиңа акча тиештер, ди. Әйе, әҗәте бардыр, ди. Юк, ди. Ә нигә барасың, ди. Ә мин аны яратам, ди. Мин Аллаһ ризалыгы өчен яратам, ди. Шуңа күрә барам әле менә, ди. Йөзен күрергә. Әйе, бездә татарда инде өстәп куярга була, чәен эчәргә. Әйе. Әлхәмдүлилләһ, мин аны яратам, ди. Я его люблю, ди. Шуңа барам, ди. Шуннан соң фәрештә нәрсә диде? Әйе, аңа, аны сиңа яраттыручы Аллаһ та сине яратсын, диде. Әйе, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә менә бу безгә, җәмәгать, ул гади нәрсә. Моның өчен университет бетерү, моның өчен Сахих Бухариларны ятлау шарт түгел, җәмәгать. Менә безгә гади кардәшлек, дуслык, бер-береңне барлау җитми, барлау җитми. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, инде бу очрашулар бәрәкәтле булса иде һәм ниндидер формальность булып кына үткәрдекме, үткәрдек дип отчет языр өчен генә булмаса иде. Менә берләшү, татулашу өчен булса иде, иншалла. Шулай ук, җәмәгать, безнең инде иртәгә тәмамлау була, шушы имамнарның җыелын тәмамлау була, ул инде Болгар җирлегендә, Болгар җыены белән була. Әлбәттә, Инде моның бу хакта бик күп инде фикерләр, бик күп сүзләр элек тә булды инде, шулай бит, Болгар җирләрендә анда ширк кылу, анда фәлән, анда төгән дип, ул ширк кылу, ул әгәр дә аны туктатмасаң, әгәр дә аңа каршы көрәшмәсәң, ул Мәккәдә дә була. Менә үзегезнең күргәнегез бардыр, хаҗилар ни генә эшләмиләр. Хаҗ вакытында нинди генә ташларны яламыйлар, әйе, кай нинди генә чүпрәкләрне үзләренә тирләрен сөртеп китәләр инде шулай, әйе. Кайвакыт менә Мәдинәдә беләбез, әйе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кабере янында, әйе, элек, элек әле 90 нчы елны укыган шәкертләр сөйлиләр иде, без элек шуны кереп кабер өстен җыештыра идек дип. Дежур торып инде шундый бәхетле кешеләр булган. Әйе, элек кереп, безнең үзебезнең татар хәзрәтләре кереп җыештыраек диләр, әйе. Нинди генә хатлар чыкмый иде, ди. Я Расүлалла, миңа хатын җибәр. Я Расүлалла, минем әҗәтләремне түләргә ярдәм ит. Ягъни Аллаһтан сорыйсы урында, әйе, Аллаһның илчесеннән. Шуңа күрә, әлбәттә, монда кисәтү булмаса, халыкның наданлыгы белән ширкне бөтен җирдә кылырга була. Кемдер изге хаҗга барам дип тә гөнаһлы булып кайтырга мөмкин. Алла сакласын. Шуңа күрә, җәмәгать, менә монда да, әлбәттә, бу безнең тарихыбыз, әлбәттә, бу безнең тамырларыбыз. Әлхәмдүлилләһ, ислам динен, хак динне кабул итеп, иң беренче дәүләт күләмендә дин булып оешкан менә бу безнең җирлегебез, әлбәттә, без ул җирләрне, тарихыбызны белергә тиеш. Әлбәттә, без кирәк кешегә бармак белән төртеп әйтергә тиеш. Менә бүген сакалын җибәргән, түбәтәен кигән, яулыгын бәйләгән, сез каян килгән инопланетяниннар дип әйткәч, без аларга әйтергә тиеш, безнең 1000 елдан артык инде бабайларыбыз шулай йөргән. 1000 елдан артык безнең әбиләребез яулык ябып, намаз укыган. Әнә карагыз Болгар җирләрен, менә карагыз, 1000 елдан артык без дин белән яшәгән. Әле хәзерге современный партияләр дә булмаган, әйе, Жириновский да булмаган, әйе, Энгельс, Маркс та булмаган, безнең бабайларыбыз Ленинны да белмәгәннәр, кем икәнен дә белмәгәннәр. Һәм аның белән берсе дә бәхетсез булмаган. Ләкин Аллаһны белгәннәр, Бисмилләне белгәннәр. Менә шуңа күрә, җәмәгать, бу безнең тарихыбыз, әлбәттә. Ләкин Менә шушы тарихыбызны, әлбәттә, безгә сакларга кирәк. Сакларга кирәк. Шуңа күрә менә монда, җәмәгать, без, әлбәттә, дөрес урталыкны алырга тиеш. Икенче як, без, имамнар, безгә аны Диния нәзарәтендә дә әйтәләр. Кисәтегез, аңлатыгыз. Анда ул ташларны ялау, анда ул ташларга килеп ниндидер дога кылу, андый нәрсәләр юк безнең. Әлхәмдүлилләһ. Ул ниндидер аерым намазлар укый торган, ниндидер аерым төр гыйбадәтләр кыла торган җир түгел. Ләкин ул безнең тарихи җиребез. Шуңа күрә без аны ниндидер дини гает бәйрәме дип әйтмибез. Ул дини бәйрәм түгел. Чөнки гает бәйрәмен Аллаһ куя. Аллаһ Тәгалә дини бәйрәмнең гыйбадәтен куя. Ә монда без гыйбадәт кылырга бармыйбыз. Без анда аралашабыз, без анда очрашабыз, без анда искә алабыз. Шуңа күрә кемдер бара, кемдер бармый. Әйе. Һәм инде безнең мөхтәсибәттән дә кем, инде мэриядән бирелде автобус, безнең мәдрәсәдән күпмедер кеше, башка мәчетләрдән икешәр кеше бара. Ләкин шуны әйтергә тиешбез, җәмәгать, Менә монда дагын без дөрес итеп аңларга бу нәрсәне һәм кешеләргә дә дөрес итеп җиткерергә тиешбез. Бу ниндидер җыелып, каядыр гыйбадәт кылып, намаз укып, ниндидер бәрәкәт алып кайта торган урын түгел, бу безнең тарихи җирлегебез, әмма без аны инкарь итәргә тиеш түгел. Чөнки 1000 елдан артык килгән динебез шунда оешкан, шунда урнашкан һәм, әлбәттә, без шул бабайларыбызга дога кылырга тиешбез, шуларның рухына дога кылырга тиешбез, чөнки нинди генә авыр Заманалар булмаган, әйе, тамаклары да ач булган, сугышы да, ләкин әманәтне сакларга тырышканнар. Әйе, динебезне югалтмаска, динебезне сакларга тырышканнар. Шуңа күрә кардәшлек белән инде сүземне башладым, кардәшлек белән тәмамлыймын. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Хак Тәгалә безнең өммәтебезгә бердәмлек бирсә иде, татулык бирсә иде һәм инде менә ерак җирләрдән шушылай аралашу өчен, Монда яшәгән мөселманнарны күрү өчен, башка регионнарда яшәгән мөселманнарны күрү өчен килгән безнең инде бабайларыбыз, имамнарыбыздан Аллаһ разый булсын, исән-имин шушы вакытларын файдалы үткәреп, Аллаһ Тәгалә аларга исән-имин кайтып җитәргә насыйп итсен һәм инде безгә дә, инде кардәшләребезгә дога кылырга язсын. Һәрбер өлкәнең үз проблемалары. Бездә кайвакыт гадәти булган әйберләр Кайбер җирнең төшенә дә керми. Менә безнең адым саен Казанда мәчет, 65-70 мәчет, әлхәмдүлилләһ. Ничә мәчет салына? Ә бар бүген шундый имамнар, хәтта шундый мөфтиләр бар, хыялланып йөриләр, үземнем регионда бер мәчет салсам, мин бәхетле булыр идем дип, әйе, мөселманнарга. Бер хәләл кафе юк, бер хәләл җир юк, шундый регионнар бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә эшләренә җиңеллек бирсен, Аллаһ Тәгалә ярдәменнән аларны ташламасын. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وأقم الصلاة.